тамашачылар, достар, туганнар, шуның белән Рашид Вагапов фестивале концерты ахырына якынлашты. Проектның авторы, продюсеры, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, республиканың Муса Җәлил исемендәге премиясе лауреаты Рифат Фаттахов. Бүгенге концертны алып бардылар. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры Ришат Ахмадуллин. Һәм инде шушы чараның режиссеры Замира Раҗапова. Без бүген кич буе милли моңнарыбыз, җырларыбызның иң матур үрнәкләрен тыңлап хузурландык, дуслар. Рашид Вагапов фестивале киләчәктә дә үз кыйбласына тугры калыр дип чын күңелдән ышанып калабыз, дуслар. Киләсе чыгышуларга кадәр